Ауыл қабартмалары. Финалға шығыр үшін сіз нәрсеге әзір? Біз финалға шығар үшін борышына да әзір, хәтта Қазанға көшіп келерге де әзір, әгер де бізге фатир берселер. Біргелеп бір фатирда яшисіз ме? Яшибіз. Яшибіз. Ярый. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне әлбәттә иң беренче чиратта үзебезнең район җитәкчелегенә, үзебезнең мәдәният идарәсе җитәкчелегенә күп итеп рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Һәм инде әлбәттә шушы конкурсны оештыручыларга, безне әзерләүчеләргә, безнең белән эшләүче редакторларга һәм Рамил шәхсән сезгә бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Сезгә дә рәхмәт. Әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Каршы алабыз авыл кабартмалары. Зей! Воу! Қаршалығы сіздің алдығызда Зей районының ең заманша қызлары. Қаршал, Қазан! Юкка алкышлыйсыз. Сіз bu шартлауны тректа булды дип уйладыгызмы? Юк, аның сырт тамыры шартлады. Ну, Фикрет, камон, не мороси! Кызлар, шушы биюегезне комсомолның 101 еллык юбилейында биегәннән соң сезне авылдан кудылар бит инде. Менә аңламадылар шул. Без бу биюебез белән комсомолның мәңге яшикәнен күрсәттек. Аңлата алмагач аңламыйлар инде. Ой, қызлар, депір. Депір. Фикрет, сен вообще не твердый. Ничек? Менә бит треникларымны киеп килдем. Кызлар ул бөтенләй не трушный. Кызлар, сезнең сөйләшүегезне хәзер жюри аңламый башлады бит инде. Нишек аңламасын? Әне, блогер татар малай бик яхшы аңлап утыра. Ринат, рәхим итегез, сәхнәгә менегез. Улам, әбиләр чакыргач менәргә кирәк. Күтәвәйләр, күтәвәйләр, суларында йөз алмыйм, сатауда карлар яу. Менә хәзер без бу җегет белән үзебезнең бер дулкында икәнне исбатлыйбыз. Син оф-топ. Юк, туктагыз әле ничек инде. Мин дә сезнең белән шулай ук бер дулкында, мин мәсәлән стендап белән шөгыльләнәм. Хәерле кич, исәнмесез? Минем исемем Фикрәт, миңа 46 яшь. Мин менә бүгенге яшьләрне аңлый алмыйм. Маникюр, ябыштырылган кирфек, йолкынган каш. Әле бу егетләрдәгесе генә. Күпләрегезнең әби белән йокласаң тешсез каласың дигән мәзәкне ишеткәнегез бардыр, бит. Мәзәк түгел. Менә мин хәзер ничә ел әби белән йоклыйм, минем бер төшемдә үземнеке түгел. Фикрет, біз әзір. Клубта. Кызлар. Мәгез. Бу нәрсә соң? Дискотекада биер өчен төне буе валидол. Кызлар, карагыз әле нинди шәһәр егете? Каян беләсең? Сыңа бит туфли белән балчык жырып клубка килгән. Коя. О. Қызлар, мен кеттім. Игътибар итмәгез, аның судыргысы башланды. Кызлар, мин аңладым нишләргә. Алло? Вакыт җитте. Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай-яй-яй. И не вспоминай, ай-яй-яй. Кызлар, ул вообще не варик. Really?
Аның подписчиклары эз. Лузер. Так, bu шығышқа нинди нәтиже ясыйбыз? Yok, тоқтағыз әлі, Рамил. Нешек нәтиже ясайсыз? Жюри толы составта түгіл бейді. Оңладым. Ринат командада урын алғаш, демек, изге урын бұш тұрға тиіш түгілді бейді, дәйі бейді. Fikret Rafikovich, оңламым нәрсе? Рахмет, Рамил, сөз бергенің үшін рахмет, әлбәтті. Тамашашылар, біз бет енді міне шындай ойын қарап өттік әйме. Біз міне Раил Илдарович біле кеңешләштік мұнда. Ол шындай тақдим ясады. Қызлар, сіз финалға өтмейсіз. Міне сіздің егеттігіз, стендап оқыған егеттігіз, ол шәп егет дейді. Шылай бет Раил Илдарович. Шәп егет дейді. Ол өзін өзі сәхнеде тұтыш, ол тауыш, ол подачы. Фигрет! Қиялланырға да ярамайын. Ринат, бик зор рәхмәт сезгә. Вакыт соң инде йокларга ятарга. Ой, гафу итегез. Урыныгызга рәхмәт итегез. Aylar kütedeyler, sularımda yüz almin. Hey, satavda kallar yavaş. Кадерле тамашачы. Менә без үткән 3 уенда уйнап, чыннан да үзгәрдек. Заманага иярдек. Мин үйімде Wi-Fi қойдырдым. Мин Инстаграмда үземнең блогымны алып барам. Әйтем минем интернетның тизлігі кемеді. Мен туалетні үйге кірттім. Телефон біле отырғанда қол тоңмай қазір. Хөрмәтле дуслар, сезнең алдыгызда чыгыш ясады. Зәй районының җыелма командасы, авыл кабартмалары. Нинди смайликлар куябыз? Авыл кабартмалары Решат елмая, Ренат елмая. Барысы да елмая, ләкин менә Раил абый моңсу смайл күрсәтте бит. Раил абыга микрофон бирегез әле. Нишләп шулай, Раил абый? Мин гафу итәм, хәерле кич. Һәр мине сүгәләр инде кергәч, мине сүгәләр. Но, миңа әйттеләр монда. Раил Илдарович, бер генә сомнение булса да, бераз генә. Пожалуйста, монда бүтән әйбер юк бит инде, генә төрле. Или булсын күтәрәсең, или булсын. Шабыгаш бер сомнение булса, минем бер кичкенә генә сомнение булды. Шуңа күрә мин күтәрдем, гафу итегез, пожалуйста. Ярый, менә шулай әйттерә, 1000 су смайл, авыл кабартмалары. Безнең алда импровизация бар әле. Ярый, әйдәгез алкышлар белән озатыйк. Озатабыз кызларны.